Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы матур эш көне телибез. Татар әдәбияты классигы Әмирхан Еники кеше йөрәгенә ята торган әсәрләр иҗат итә. Аңа ул табигате белән нечкә күңелле, кешелекле булуы белән ирешә дип яза Әмирхан ага турында Наҗар Нәҗми. Татарстан дәүләт телевидениесе Әмирхан ага Еникиның бай әдәби мирасына берникадәр анализ ясап, Язу, намус эше дип исемләнгән фильмын әзерләде. Бергәләп карыйк. Йомшак кына җәйге җил исә. Дала буйлап кылганнар йөгерә, кылганнар йөгерә. Ефәк чукларын еш-еш кына селкеп, акрын гына кыштырдап, бик тырышып һәм бик кабаланып йөгерә кебек алар. Колын буйлап уйнаклап, шул кылганнар артыннан чабасы да чабасы килә. Дала буш. Әмирхан ага белән тәүге очрашуым мәктәптә, җиденче сыйныфта укыган чагымда булды. Бу, гадәти бер көн иде. Әдәбият дәресе. Укытучы апа безне Әмирхан Еники исеме белән таныштырды. Һәм салмак кына аның әсәрен укырга кереште. Шул көннән алып, мин Әмирхан Еникинең иҗатына гашыйк булдым. Гомерем кояшы әкрен генә төшеп бара. Соңгы сүзем шул хакта. Бер үк мизгелдә кемнеңдер кояшы бата, кемнекедер чыгып кына килә. Яшәешнең мәңгелек әйләнеше бу. Кояшлар яңа гына чыгып килүчеләргә бездән хәер-фатиха. Әмирхан Еники егерменче гасырның икенче яртысы әдәби-мәдәни барышында яңарышка юл сызган әдипләребезнең берсе. Әдәбиятның бу чорын Әмирхан Еники дәвере дип атыйлар. Тормышындагы төп гамәленә, язучылыкка мөнәсәбәтен әдип кыска итеп уйдырып сала, Язу, намус эше. Әмирхан 1909 елның мартында, икенче мартында дөньяга килә. Аның нәселе каядыр көнбатыштагы, бу очракта Тамбов өлкәсе яисә Мордва республикасы ягыннан, аның бабалары шул яктан килгән, нәселе шуннан аның. Яңа Каргалы дигән авылда Нәгъмәт, Нигъмәтҗан һәм Хәдичә бикә апаның гаиләсендә унынчы бала булып Әмирхан дөньяга килгән. Мине корбаннар чалып, нәзерләр әйтеп, Аллаһтан сорап алганнар. 1909 нчы елның иске стиль белән февраль аенда мин дөньяга килгәнмен. Мин һичшиксез яшәргә тиеш булганмын. Атакайның Дәүләкәнгә күчүе беркадәр шул теләк белән дә булмады микән? Чөнки балалары тормаган иске урынны ташлап китүне үзләренчә хәерлегә юраулары бик мөмкин. Яңа урында бит яңа өметләр дә туа. Әмирхан Еникины морза нәселеннән диләр. Соңгы китап романында Әмирхан Еники үзенең морза нәселеннән булган тарихын да җентекләп сөйләп китә. Менә минем кулда атакай төзеп калдырган шәҗәрә саклана. Еникеевлар нәселеннән хөрмәтле булган бабаларыбызның исемнәре һәм кайдан чыгышлары дип язып куйган. Зур гына бөтен бер кәгазьгә иренмичә, һәр буынның тармакланып дәвам итүен сызык һәм вак түгәрәкләр рәвешендә төшереп чыккан. Еникеевлар каян чыккан? Кемнән башланган алар? Кайчандыр ерак заманда бу җирләрдә Бихан исемле бер кенәз бәк яшәгән. Шушы Биханнан тора-бара Кугушев, Акчурин, Кутуев, Муратов фамилияләре үрчеп, тармакланып чыккан. Ә Кугушевлардан берсенең исеме Күлдәш булган. Күлдәштән исә Еникей туган. 16 яшендә ул Казанга килә, художниклар әзерли торган бер уку йортына кереп карый. Ләкин анда ул озак шөгыльләнә алмый, чөнки аңа өйдән әллә ни ярдәм булмый. Нигъмәтҗан бик бай кеше булмый ул, сәүдәгәр дип саналса да үзе, әтисе. Һәм укуны ташларга мәҗбүр була ул. Шуннан соң инде аның күп кенә маҗаралары шушы 20 еллар ахырына туры килә. Ул университетта рабфакка кереп карый. Анда укыганда син үзеңнең килеп чыгышыңны яшергәнсең, анда син сәүдәгәр малае икән, нишләп яшердең дип аны куркыта башлыйлар һәм ул китәргә мәҗбүр була Казаннан. Йөри ул төрле җирләрдә, Донбасста, наданлыкны бетерү курсларында эшләп йөри. Аннан соң көньякта, Маргилан шәһәрендә, шул якларда эшләп йөри. Үзе яза башлый. Аңа бигрәк тә ярдәм итә Вафа Бурнаш дигән Фәтхи Бурнашның әнисе. Шәрык китапханәсендә мөмкинлек була бик күп китаплар белән танышырга. Ул шунда йөри-йөри әдәбиятка тагын да якыная. Купринның татарлардан чыкканлыгы инде миңа күптән мәгълүм иде. Чөнки аны Куприн үзе язган, хәтта татардан чыкканлыгы белән мактанган да кеше. Аның саф татарча бабай дигән кушаматы да булган икән. Русның бөек кешеләре арасында татардан чыккан шәхесләр аз түгел. Ләкин инде менә Куприн нәселенең Еникеевлар нәселенә барып тоташуын безнең тарихчы Ибраһим Абдуллин Пенза архивыннан эзләп тапкан булган. Аның тапканы түбәнгедән гыйбарәт. Еникеевлар нәселенең Кылынчыклар дигән бер тармагы булган. Купринның да нәсел эше шул тармакка тоташа икән. Ягъни без икебез дә Кылынчыклардан булып чыгабыз. Әдәбият галиме академик Дания Заһидуллина болай ди. 1941-45 еллар татар әдәбиятында Әмирхан Еники әдәбиятны үзгәрткән, прозабызны яңа юлга борып җибәргән әдипләрнең берсе булды. Ягъни Әмирхан Еники эпик текстның сурәтләү объектын үзгәртеп, психологизмга борып, символлаштыру алымнарына, модернистик алымнарга игътибар итеп, безнең прозабызны 20 йөз башы үренә алып кайту омтылышы ясады ди. Кеше минем әйберне кулына алгач, укып чыкмыйча ташламасын иде. Укып чыкканнан соң ышансын иде. Өченчесе, тиз генә онытмасын иде. Күңелендә калсын иде. Менә шушы гади генә өч талапка җавап бирү, әлбәттә, җиңел эш түгел. Дөресен генә әйткәндә, җиңел эш түгел. Шуңа күрә мин әйберләремне бик нитеп язам инде, теге бик тырышып дип әйтим инде, бөтен тирләп пешеп, әнә, ну, башкасын инде, аны инде укучы әдәбиятчылар үзләре аңларга тиешләр. Менә кайбер язучылар, сугышта булган кешеләр фотоларга бергә төшә идек. Алгарак барып утырырга тырышалар инде, бирәк ул алай түгел. Ул әкрен генә, җай гына арткарак барып, яшь язучылар белән бергә басып төшәргә бер дә нитми иде, кыенсынмый. Теге атлыгып нитеп мин күреним дип тормый иде. Шуңа күрә аның үзе белән төшкән фотолары да, язучылар белән төшкән фотолары да күп түгел. 1960-80 еллар татар әдәбиятын Дания Заһидуллина милли нигезләргә кайту дәвере әдәбияты дип исемләргә киңәш итә. Һәм бу дәвер Әмирхан Еникиның Кем җырлады хикәясеннән башлана дигән фикерне җиткерә ул. Кем җырлады хикәясен ул 1956 елда яза. Һәркемгә таныш булган бу кечкенә генә хикәя фәлсәфи жанрга карый. Мәгълүм булганча, 20 йөз башында язылган безнең хикәяләребезнең күпчелеге фәлсәфи жанрда язылган була. Нәкъ менә фәлсәфи хикәя 20 йөз башы прозасын Ауропа үренә күтәрә. Әмирхан Еники бу традицияләрне Бөек Ватан сугышыннан соң дәвам иттерергә үзенә карар кыла. Һәм 56 елда язылган бу хикәя галимә карашынча, Дания Заһидуллина карашынча, безнең әдәбиятыбызны яңа юнәлешкә борып җибәрә. Ул, дөресрәге, безнең әдәбиятыбызга милли нигезләрне кайтара. Һәм Әмирхан Еникиның 56 елны язылган шушы хикәясеннән соңгы һәрбер повесте, Һәрбер диярлек хикәясе милләт темасы, милли проблематика яисә милли яшәеш фәлсәфәсе белән сугарылган әсәрләр булып тора. Кояш бата, айлар калка, бик ямансу шул чакта. Һәм егетнең күз алдына шәһәрдәге кечкенә генә өйләре килеп баса кебек. Менә ак яулык бәйләгән әнисе тәрәзә төбендә үскән гөлләрнең кипкән яфракларын чүпләп йөри, имеш. Әнкәй, әнием, ди егет. Һәм аның йомык күзләреннән кайнар күз яшьләре кипкән иреннәренә тәгәрәп төшә сыман. Әмирхан Еники ул кечкенә жанрларны ярата. Аның күбрәк язганнары хикәя, повесть яисә истәлекләр рәвешендә була. Зур романнар язмады ул. Әмма аның кечкенә генә булып күренгән әсәрләре хәтта бик зур, олы романнарга тиң дип әйтәсе килә. Аның иҗатының йөзек кашы Гөләндәм туташ хатирәсе повесте, романтик повесть. Аның иҗатының таҗы дип әйтик әле без, әйтелмәгән васыять хикәясе 1965. Яисә аның иҗатының Мәскәү тәнкыйтьчеләре тарафыннан күтәрелеп, күтәреп тәкъдим ителгән әсәрләре ул Рәшә повесте, Саз чәчәге. Иҗат ул изге гамәл. Әдип Тукай әйткәнчә, дөньяга күкрәк тәрәзәсен ача. Бу минутларда ул һәртөрле тормыш ваклыкларыннан арынган булырга тиеш. Иҗат өчен иң кирәге җан тынычлыгы. Әмма минем тыныч җан белән эшкә утырган чакларым сирәк буладыр. Шуңа ахрысы мин үземнең язучы булып китүемә әле дә еш кына гаҗәпләнеп куям. Мәгълүм булганча, әйтелмәгән васыять хикәясендә сүз Ак әби тарихы турында бара. Ак әби тарихы чынлыкта булганмы? Әйе. Ул Әмирхан Еникиның хикәясенең башында ук, Баязит Бикбайга дигән өлештә үк билгеләп тә куелган ләбаса. Кем ул Баязит Бикбай? Ә ул Әмирхан Еникиның Әхмәт Фәйзи белән бергәләп аралашып яшәгән вакытында аралашкан чордашы, кардәше һәм, әйтик, алар бер яктан. Әмирхан Еники белән Баязит Бикбай бер сөйләшкән вакытта аңа тыйнак кына әлеге әдип үзенең шушы тарихын сөйли. Әмирхан Еникига болай ди: "Синең каләмең туры килә, яз син бу турыда", ди. Һәм 45 битлек хикәяне классик әдип 2 ел дәвамында яза, уйлап карагыз. Ул бит гаҗәеп. Ул һәрбер сүзе өстендә эшли. Минем өчен иң авыры әсәрнең теле белән эшләү, ди. Халык күңеленә юл салу ансат эш түгел. Язучыдан саф вөҗдан, чын гаделлек, искиткеч зур тырышлык һәм батырлык сорый ул, ди. Язу намус эше ул, ди Әмирхан Еники. Мин сезне шәрык кичәсенә чакырмакчы идем. Ничек уйлыйсыз? Юк, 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 сез нәрсә? Юк, мөмкин хәл түгел бит бу. Ни өчен, нәрсә тыя сезне? Беренчедән, әти-әни миннән курка. Аннан, зинһар кичерегез, мин ул кичәдә үземнең кем булып катнашуымны һич тә күз алдыма китерә алмыйм. Нигә менә бүгенге кебек пианинода ялгыз уйнарсыз? Татар кызы пианинода соло уйный. Бу бик яңа нәрсә. Юк, юк. Миңа иртәрәк әле. Аның өчен бик зур тәҗрибә кирәк бит. Юк, миңа авыр булыр. Ләкин сезнең тагын бер сәләтегез бар. Сез матур җырлый да беләсез. Мин җырчы түгел. Мин уйнасам, җырлыйсыз? Сезнең яраткан көегезне Гөләндәм. Гөләндәм туташ хатирәсе повесте татар романтик прозасының шундый матур лаеклы дәвамы. Фатих Әмирханнарның хәятенең дәвамы. Ә Гөләндәм туташ хатирәсе повестен язуының да аның үзенең тарихы бар. Мәгълүм булганча, ул Салих Сәйдәшев образы килеп кергән әсәр. Ул аны анда камил инсан концепциясен урнаштыра. Гөләндә, Гөләндәмнең дә чын исеме Фатыймаи Зөһрә икәнлеге һәркемгә мәгълүм. Чынлап та, 16 яшьлек кызны Салих Сәйдәшев, ә ул ул вакытта әле беркемгә мәгълүм булмаган яшь композитор, музыка дәресләренә музыкага өйрәткән, музыка дәресләре алып барган икән. Һәм бу тарихны ул гап-гади бер көндәлектән бирә. Бу көндәлек Салих Сәйдәшев музеенда саклана һәм аны һәркем барып карый ала. Кыскасы, бу көндәлектә, Фатыйма Зөһрәнең көндәлегендә сүз менә шушы соңрак 250 битлек повестька әверелгән вакыйгалар турында бара. Фактларны бозмадым мин, ди Әмирхан Еники. Гаҗәп бит, анда нинди генә җырлар турында, нинди генә кызыклы фактлар әйтелми, бер факт та бозылмаган булып чыга. Мин үз гомеремдә бик күп борынгы җырчыларны тыңлап калдым. Хәтта Камил Мотыгыйның да җырлаганын тыңлаганым бар. Рәшит Ваһапов, Гөлсем Сөләйманова кебек данлыклы җырчыларны күрдем. Рәшәдәге Рәшидәнең прообразы Җәваһирә Сәлахова иде. Яраткан кием агач башы. Аны хәзер кем дә булса җырлый микән? Ишеткәнем юк. Җыр, музыка минем күңелгә бердәнбер юаныч ул. Биек тау башында, авылым каршында, күп гасырлар шаулый бер агач. Беркем белми аның кайчан туган чагы, беркем белми аның серләрен. Беркем белми аның кайчан туган чагы, беркем белми аның серләрен. 62 елны Рәшә язылганнан соң, билгеле, дөнья күрү яисә аның аны шул килеш бастыру турында сүз дә була алмый. Бастыралар бастыруын. Кемнәр күтәреп ала? Мәскәү тәнкыйтьчеләре. Бу милли әдәбиятларда моңарчы булмаган әсәр диләр алар. Моңарчы булмаган герой диләр алар. Рәшә повестында сүз совет җәмгыятен инкыйлабка кадәр җәмгыять белән янәшә куеп бәяләү бара. Сабитов образы белән Ушаков образын янәшә куеп, Сафина, Рәшидә Сафина белән Сабитов образын янәшә куеп, ул беренче чиратта совет җәмгыятендәге ялганны, фальшны фаш итүгә алына. Һәм аның төп максаты инкыйлабка кадәр җәмгыятьне мактау түгел, ә инкыйлабка кадәрге җәмгыятьтәге менә шушы ихласлык белән совет сәүдәгәре образы аша бирелгән фальшны янәшә кую була. Ягъни бер әсәрендә дә ул чиста мәхәббәт тарихын гына тасвирлауны максат итеп куймый. Гөләндәм туташ хатирәсе повесте да ни өчен языла бит? Ул әйтә, мин япь-яшь кенә Гөләндәмне Салих Сәйдәшевның, Кәрим Тинчуринның, Солтан Габәшиләрнең ничек итеп шәхес итүе турында язарга теләдем. Япь-яшь кенә кызны шәхес иткән даирә турында язарга теләдем, ди. Язу намус эше. Хикмәт шунда ки, әйтәсе һәм күрсәтәсе килгән бөтен нәрсә фикер һәм хистән алып, төскә һәм искә хәтле үзенең иң дөрес, иң төгәл сүзен табарга тиеш. Язган чакта нәкъ менә шуны, ягъни әйтергә теләгән белән кәгазьгә төшкән сүзнең бер-берсенә ничек тә туры килүен өзлексез күзәтеп барырга мәҗбүр буласың да инде. Ләкин эш моның белән генә бетми әле. Телнең, һичшиксез яхшы телнең үзенә генә хас табигый агышы, аһәңе һәм ритмы да булырга тиеш. Язганда шуны гел генә тоеп, чамалап бару да язучыдан шулай ук бик нык таләп ителә. Кыскасы, әдәбият ул тел сәнгате, беренче сүзеннән алып, соңгы ноктасына чаклы. Бүгенгә шулар иде. Без сезнең белән саубуллашабыз. Исән имин булыгыз.